Менә Ходай Тәгалә миңа гомер биргән һәм әнидән әзрәк моң биргән. Шушы моңны дәвам итәм мин. Шушы моң белән үзебезнең милләтнең бүтән халыклар арасында урыны булсын дип тырышам. Шуңа күрә менә бүген кемнәр җырлый алар, берсе дә профессионал дип әйтеп, сәхнәдә гел җырлый торганнардан түгел күбесе. Һәм инде кем сәхнәгә чыккан икән, алар шулай ук минем мәктәптән үткәннәр. Bizlere kiledek sizlerge, jürbiylere kilerge. Bizlere kiledek sizlerge, jürbiylere kilerge. Bizlere bugüne uçrasını olsun sağlam bizlerge. Bizlere bugüne uçrasını olsun sağlam bizlerge. Татар җыр мәктәбе Allah versə, nigiz bulub tura. Һәм менә иманым камил, исән мин булсам, менә Салих абыйлар заманында булган, Кәрим Кенҗ заманында булган татар музыкаль театрын кабат кайтарасым килә. Менә мөмкинлегем бар. Чөнки менә шушы тавышны көйләү буенча хәтта менә американский дип, Америка методы, Ситрегесның методикасын өйрәнгәннән соң, шушының кебек, әмма аны да әйбәтрәк килеп чыга безнең татар җыр сәнгатенең татар җыр мәктәбе. Менә бүген шушы килгән халык каршында мин имтихан тутам дисәң дә була. Тик яшьлегенә алып кайтмаслар, кайтарышын үтмәй Җыр сәнгате ул бик әһәмиятле. Кешенең күңелен әсир итү өчен ягымлы аваз кирәк. Мин шуны эзлим. Мин Орфей җыры авазын эзлим. Менә бу татар җыр сәнгатенең мәктәбен ни өчен оештырырга булдыгыз сез? Чөнки бу сәбәбе булдымы? Нәкъ менә шушы үзебезнең Тукай әйткән нигезгә карап. Миңа моннан ничә еллар элек интернетта үзем шәкертләрем шулай язып чыкканнар. Миңгол Галиев татар җыр мәктәбен ача дип. Миңа телевизиядән килделәр. Кайсы бина ул дип. Мин әйтәм, бу бина түгел. Бу җырлауга өйрәтү ысулы. Кешеләрнең гомумән халыкның бер-берсенә караган мөнәсәбәтен якымлы моң аша халыкларның дуслыгын ныгыту, гомумән киләчәк дөнья, кешелек дөньясының киләчәгенә буенча рухи тәрбия өлкәсендә иң көчле чараларның берсе дип карыйм. Белән эшләгәндә тырышам, хискә карап, башта материал эзлим, тавыш чыгарырга, нинди булса да. Аннан шул тавышның матурлыгын эзлим, шул матур җырны, авазны җырга күчерергә тырышам. Менә бу минем юнәлешем. Аллаһ бирсә, Ходай Тәгалә гомер бирсә, барыбер татар халкы сәнгать эше белән дигәнчик диендем. Батырлыгы белән дә, хезмәт сөючәнлеге белән дөнья күләм урынында лаек тора икән. Сәнгате белән дә үрнәк булырга мөмкинлеге бар, иманым камил. Бу еллардан күпме сагышлылар, шатлыклылар җырлап узгандар. И туган җир мине шатлыкларым, сагышларым белән сызгандар. Татар телен югалтма өчен сәнгать үстерергә кирәк. Җыр халык телен саклый, моңын саклый. Мин әйткәнем бар, моң һәм дин ул безнең милләтебезне саклый торган иң зур җырларның берсе. Һәм шул вакытта бу инде бөтен дөнья халкы арасында татар халкының урынын саклауга ярдәм итә.